Күпме тора микән дип, кемгә чыгуыңа карап, Чыңгызханга чыгасы булса, бик кыйммәт диделәр, бәясен әйтмәделәр. Шуңа күрә нәсел, нәсәп белү, инде бер елны чыгыш ясаган, Кушай нәселеннән дип, Кушай дип, безнең бабайлар аны Кушай дип ни булган, Кушмөхәммәт исемле дип, җиденче буын бабай, бабайлар белеп сөйлиләр иде инде Кушмөхәммәт дип. Әмма метрикадан караганда, Кушай, Кушмөхәммәт түгел, Кушай. Ә ул Куш, әмма минем бабай Кушай түгел. Кушаның иң туганы булган Янсәй. Янсәйдән соң тагын ике ни табылды. Ике буын дип әйтик инде. Янсәйдән соңгылар да ни, ну, Кушай белән Янсәй урыннарын алып метрика буенча кайсы дөрестер? Чөнки бабайларында или метрикада язганда берәр нидә булганмы ул? Аннары менә бүген менә ханнар турында, ниләр турында нитеп киттек, анда бу минем докладка кагылмый торганрак инде, әзрәк кенә берәр нитеп алам. Анда башта бит инде ханнар хан булгачтын, Чингизидларның, мәсәлән, инде ул вакытта Чингизлар хан булган, бөтенесен үтереп бетерә торган булганнар, шуңа күрә хан булганлыкларын яшергәннәр. Беренче ни, менә бу әйткән сорауларның беренчесе, хан булганнарын яшергәннәр. Яңадан килеп чыккан шундый ни, момент дип әйтик инде, бөтенесенең дә хан нәселеннән буласы килгән, менә бүгенге кебек. И аннары инде бер дөресме, шуңа күрә менә тарихта шундый ни бар. Һәм инде шәригать мөэминнәргә үзләренең нәселләрен, нәсел шәҗәрәләрен белүне, үзе белән бер нәселдән булган кан кардәшләре арасында туганлык мөнәсәбәтләрен саклауны йөкли. Ничәнче буынга кадәр үзеңнең нәселеңне белү төгәл генә күрсәтелмәсә дә, Коръәндә һәм хәдисләрдә бу боерыклар күп тапкырлар әйтелә. Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Ий кешеләр, Без сезне ир вә хатын итеп халык кылдык вә сездән халыклар һәм кабиләләр кылдык, бер-берегезне аерып танымаклыгыгыз өчен. Тәхкыйк, сезнең Аллаһ хозурында хөрмәтлерәгегез, Аллаһыдан куркып, гөнаһлардан сакланучыгыздыр. Аллаһ белүче вә һәр эштә эшегездән хәбәрдардыр. Габдрахман әс-Сәгъди бу аятьне тәфсир кылып яза, Бу аятьтән һәрбер кешегә үзенең килеп чыгышын, нәсел тамырларын белергә тиешлеге турында икәнлеге күренә. Чөнки Аллаһ Тәгалә кешеләрне халыклар һәм кабиләләр итеп нәкъ шуның өчен халык кылган дип әйтә. Аллаһ Тәгаләнең Коръәндә безгә ирештерүе, галимнәрнең бу ирештергән безгә аңлатулары, нәсел-нәсәпне белүнең никадәр зур әһәмияткә ия булуын күрсәтә. Узган гасырда 1000 елдан артык кулланышта булган язуыннан аерылып, халкыбыз тарихын онытты, нәсел-нәсәбен белмәс булды. Тарихын белмәү сәбәпле бүген ул горур халыктан кол дәрәҗәсенә төште, түбәнчелеккә төште. Үзенең затлы нәселдән булуын белмәве, затлы нәселдән дип әйтәм, без империя тоткан халык, Без дөнья белән идарә иткән халык, шуңа күрә без нәселебез затлы. Ул белмәве аны катнаш никахларга, үзеннән түбән халыкларның мәдәниятен, әхлагын кабул итәргә этәрде һәм тагы да куркынычрагы, мәхрәмнәр белән никахлашып халыкның киләчәген өметсез итте. Ислам диненең нәсел-нәсәпкә җитди игътибар бирүен без сәхабәләрнең аңа карата мөнәсәбәтеннән беләбез, мәсәлән, Әбү Бәкер радыяллаһу анһу гарәпләрнең нәсел шәҗәрәләрен белү буенча иң зур белгеч була һәм ул бу өлкәдә күп кенә белгечләрнең остаз-укытучысы да була. Һәм инде корайшләрдә аннан да күбрәк белүче булмый. Бу хакта Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Хакыйкатьтә Әбү Бәкер корайшләрнең нәсел шәҗәрәләрен барысыннан да яхшырак белә. Әбү Бәкер радыяллаһу анһуның үзенә килгәндә, ул исламга кадәр үк, хәтта җаһилият чорында ук иң күркәм сыйфатларга ия була һәм тарихта корайшларның аны хурлаган, кимсеткән бер генә очрак та билгеле түгел. Алар аңа фәкать пигамбәргә ияргән өчен генә дошманлык күрсәтәләр. Шушындый затлы нәселдән булган затлы кешенең кызын Гайшә анабызны, радыяллаһу анһа, пигамбәребез, саллаллаһу галәйһи ва сәлләм, үзенә хатын иттереп ала. Нәсел, нәсәпне өйрәнүнең никадәр зур әһәмияткә булуын күрсәтеп, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Туганлык җепләрен саклар өчен нәсел шәҗәрәгезне өйрәнегез, чөнки аларны саклау туганнарга мәхәббәтне, байлыкны һәм гомер озынлыгын озынайта. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм безгә үз нәселебезне белергә куша, хәтта боерып та әйтә. Менә бүген яшьләрдә шундый ни бар әйме, әй, нидән, Ни аерма ди, белдең ди, белмәдең ди, менә нитәсең дип, күбесе. Берни дә юк дип менә җавап бирәләр. Әмма Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм белергә куша. Һәм инде бу хәдистән күренгәнчә, нәсел-нәсәпне белү туганнар белән кардәшлек мөнәсәбәтләрен тиешле дәрәҗәдә тоту өчен, ягъни өммәтнең, үзеңнең ыруыңның, кабиләңнең ныклыгын тәэмин итү өчен. өчен зур әһәмияткә ия. Бүгенге көндә милләтебезнең берләшүенә, ислам диненең халкыбызга кайтуына, телебезнең саклануына, дәүләтчелегебезнең торгызылуына иң зур киртә булып халкыбызның нәселен белмәве, белергә теләмәве тора. Шул сәбәпле татар халкы дөньядагы иң таркау, оешмаган, үзенең киләчәгенә битараф булган халыкларның берсе. Халкыбыз ничә дистә еллар динсездә яшәп тә, әлхәмдүлилләһ, кабаттан ислам диненә кайта башлады. Күпләр ислам диненең иман баганаларының бу иман багана иманның баганаларын беләләр, фарыз-вәҗиб гамәлләрне өйрәнәләр, үтәргә тырышалар, әллә әмма ислам динен мөселманнарга йөкләтелгән намаз, ураза гыйбадәте ләр белән генә чикләп, бик тар итеп күз алдына китерәләр. Бүген үзен мөселман санаучылар саны артса да, әле һаман да хәләл-хәрам, әхлак, гаилә кебек иманның, исламның ныклыгын, куәтен тәшкил итүче мәсьәләләрне игътибарсыз калдыралар. Исламның бөтен күркәм сыйфатларын саклап торучы, аның эченә бозыклык, золым, әхлаксызлык керүдән тыеп торучы иң нык калкан, ул халыкның ыруглар, кабиләләр булып яшәве. Аллаһ Тәгалә тикмәгә генә Коръәндә Мин сезне халыклар һәм кабиләләр итеп халык кылдым дип әйтми. Бу сүзләрне боеру итеп кабул итәргә кирәк. Гыйбадәтне тормыштан аерып карарга кирәк түгел. Аллаһ Тәгалә тарафыннан булган боеруларның, боерулардан, тыюлардан торган ислам кануннарына нигезләнеп алып барыла торган тормыш үзе гыйбадәт булып тора һәм ул адәм баласының һәр мизгелен үз эченә ала. Аллаһ Тәгалә һәм аның Рәсүле саллаллаһу галәйһи вә сәлләм тарафыннан нәселегезне белегез дип әйтелгән икән, Адәм баласы аны белергә тиеш һәм ул да аның өстенә йөкләтелгән бурычларның берсе булып тора. Аллаһ Тәгалә бер нәрсәне дә уен-көлке өчен генә йөкләми, аның эченә зур мәгънә салынган. Халыкта җиде буын бабага кадәр белергә кирәк дигән әйтем бар. Мондый әйтемнәр бит халыкның үткәнен, бүгенгесен һәм киләчәген күз алдында тотып әйтелгәннәр. Бүгенге көндә җиде буын түгел, хәтта үзенең беренче буын бабасын, ягъни атасының атасын белмәүчеләр дә бар. Мин инде яшь балалар турында әйтеп тә тормыйм. Ә бит уйлап караган кешегә ачык күренә, нәсел-нәсәпне белүдә халкыбыз өчен әһәмиятле булган бик зур хикмәт бар. Беренчедән, ул кардәшлек мөнәсәбәтләрен ныгыта, ә бу үз чиратында халыкның берләшүен, милләтнең яшәешен тәэмин итә, тормышка бәрәкәт керүгә, Аллаһның рәхмәте төшүгә сәбәп була. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Туганнар белән йөрешү, күркәм холык, күршеләр белән тату тору, мәмләкәтне төзек кылып, гомерләрне озынайта. Кардәшлек мөнәсәбәтләрен өзгән кешеләргә андый Кешеләр булган җәмәгатькә бәрәкәт килмәс, Аллаһының рәхмәте төшмәс. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм мөселманнарны кисәтеп әйтә, Чынлыкта араларында туганлык мөнәсәбәтләрен кисүче кеше булган җәмәгатькә Аллаһының рәхмәте төшмәс. Икенчедән, нәсел-нәсәпне бүлү милләтебезнең генофоны сәламәтләндерүдә искиткеч зур роль уйный. Элек улларын өйләндерсәләр яисә кызларын кияүгә бирсәләр, нәселен җентекләп тикшергәннәр. Бу да халкыбыз өчен ислам шәригатенең бер өлеше булып тора. Пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм ир-егетләргә әйтә, Үзегезнең орлыгыгызга лаеклы урын эзләгез һәм үзегезгә тиңгә өйләнегез. Һәм Гомәр ибн әл-Хаттаб радыяллаһу анһу хатын-кызлар өчен түбәндәгеләрне әйтә, Затлы хатын-кызлар үзләренә муафикъ булганнарга гына никахлашырга тиешләр. Лаеклы урынны белү өчен, лаеклы урынны орлык салырга, аның нәселен белергә кирәк, лаек икәнлеген. Затлы хатын затлы кешегә кияүгә чыксын өчен, икенче якның затын белергә тиеш, затлылыгын, нәселен белергә тиеш. Һәм инде бу әйтелгәннәрне үтәү өчен нәсел-нәсәпне белергә кирәк. Ә бүген очраклы кешегә генә никахлашу түгел, нәсел-нәсәпне белмәү аркасында якын туганнар арасында да, хәтта ата-ана белән бала арасында да никахлашулар булырга мөмкин. Чөнки бүген аны гражданский браклар дип кем бала каян таба, кемне таба, кем ни әйтә, берсе дә белми. Атасы көннәрдән бер көнне үзенең кызына белән бергә ятып йокларга да мөмкин, чөнки белмиләр, беркем ниеннән белми. Мин якын туганнар турында әйтеп тормыйм. Бүген сөт әнисе, сөт әтисе, сөт туганнары булган кардәшлекне белүче дә, игътибарга алучы да юк. Ә бит сөт кардәшлеге үз кардәшләре белән бер дәрәҗәдә. Сөт туганнар арасында булган никахлар турында Аллаһ Тәгалә бер үзе генә беләдер. Ә болар сәламәт булмаган балалар тууга милләтнең зәгыйфьләнүенә китерә. Узган гасырның инкыйлабына кадәр гаиләдә шәригать кануннары үз көчләренә ия булганда, безнең әби-бабайлар ул өйләндергәндә, кыз кияүгә биргәндә, килен буласы, кияү буласы кешенең җиде буын бабасына кадәр тикшергәннәр, булачак киленнең, кияүнең нәсел турында алар җитәрлек мәгълүмат туплаганнар, аннары гына балаларының никахлары турында сүз алып барганнар. Һәм инде безнең халыкта, башка мөселман халыкларындагы кебек, ике туганнарга да, двоюродныйларга, ягъни инде хәтта өч, дүрт туганнарга да никахлашу булмаган. Безнең бабайларыбызның никах мәсьәләсенә карашлары шулай булган дип, аларның никах мәсьәләсенә җитди караганнар белән горурлана идек. Әмма аларның карашлары без уйлаганнан да җитдирәк булган. Алар, гомумән, җиде буынны тикшергәннәр, җиде буын эчендә өйләнештерү өчен түгел, җиде буын өйләнешмәгән. Сигезенче буыннан гына өйләнешү киткән. Җиде буын булмаган бездә, бер нидә. Димәк, безнең халыкта никах мәсьәләсе генә түгел, бәлки шуның белән бәйле булган нәсел шәҗәрәләрен дә белү зур әһәмияткә ия. Соңгы елларда нәсел шәҗәрәләренә багышланган төрле бәйрәмнәр, конкурслар, семинарлар оештыра башлады инде. Болар, әлбәттә, бик кирәкле, бик гадәт кереп бара дип әйтик инде. Милләтебез өчен чаралар, бик кирәкле чаралар. Үзеңнең нәселеңне, нәсел шәҗәрәңне белү, нәселеңә, халкыңа мәхәббәт уята, туганлык җепләрен ныгыта, бер-береңә ихтирам арттыра. Ә бу үз чиратында милләтнең сәламәт булуын, көчле булуын, киләчәгенең өметле булуын тәэмин итә. Бүгенге көндә нәсел-нәсәпкә карата булган битарафлык, үзара ихтирамсызлыкка, туганлык җепләре өзелүенә, мең еллык тарихка нигезләнгән әхлакның бетүенә, ахыр чиктә, теле бетеп, милләтнең үзенең дә юкка чыгу дәрәҗәсенә җитүенә китерде. Инде милли гореф-гадәтләргә нигезләнгән олыны олы итү, кечене кече итү, туганнарны якын итү кебек милләтне саклап килгән күркәм гадәтләребез дә юкка чыгып бетеп баралар. Мәҗлесләрдә күп вакыт туганнар белән түгел, бәлки дөнья алып барырдай кешеләр, дус-ишләр җыела. Һәм инде садакалар да тиешле урыннарга бирелмиләр, инде башта иң элек бирәләр, аннары әйтәләр инде, о, урынына эләкмәгән икән дип. Ә бит садаканы да беренче чиратта син үзеңнең туганыңа бирергә тиеш. Белмәгән кешегә бирү, мин монысы үземнең дә өстәп әйтү инде, бирергә кирәк түгел белмәгән кешегә. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, мескенгә садака бирү фәкать садака гына. Мескен дигәч, аның да мескен икәнен белергә тиеш, син үзең белә торган кешегә генә, белми торган җен аферистларга бирергә кирәк түгел. Ә якын кардәшеңә садака бирү ике нәрсәне аңлата, садака һәм кардәшлек мөнәсәбәтләрен саклау. Безнең алда Кыямәт көне көтәчәк, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә каршына басып җавап бирәчәгебезне, гамәлләребезне үлчәнәчәген онытмыйк, барча гамәлләр үлчәүгә куелган көндә һәркем үзенең саваплары күп булуын, гөнаһлары аз булуын һәм җәннәткә керүен теләр. Кешеләр исерткечләрнең, зинаның гөнаһ икәнен беләләр, әмма туганлык, кардәшлек мөнәсәбәтләрен өзүне игътибарсыз калдыралар. Ә бит Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Туганлык мөнәсәбәтләрен кисүче җәннәткә кермәс, ди. Җәмгыятьтә бер үзең генә мөселман булып, аерым милләт булып булмый. Шуңа күрә күпме генә үзеңчә яшәргә теләсәң дә, иртәме, соңмы, син шул җәмгыятькә кереп китәсең. Шуның өчен безнең эшебез инде динебезне тарату, гореф-гадәтләребезне торгызу бөтенесендә һәм бу беренче чиратта туганнар арасында булырга тиеш. Һәм инде әгәр һәркем үз нәселен белеп, үз кардәшләре белән туганлык мөнәсәбәтләрен торгызса һәм сакласа, Һәр нәсел җәмгыятьтә үз ролен, үз урынын тапса, милләтебезнең ныклы, көчле, бердәм булуына бер сәбәп булыр иде. Милләт өчен дә, дин өчен дә никадәр зур файда булыр иде һәм бүгенге кебек телебезне саклап калыйк дип мескенләнеп йөрмәс идек. Чөнки кабилә булса, кабиләгә аны кертми, кабиләнең аксакалы була. Ул кертми, берни дими дә, чит ниләрне. Тел мәсьәләсен дә хәл итә ул үзе, бөтенесен дә ул хәл итә. Ә безнең бүген андый кабилә ни юк, аксакалыбыз юк кабиләбездә. Сәлам ярдәмендә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, сәлам ярдәмендә булса да туганлык мөнәсәбәтләрен торгызыгыз, ди. Һәм туганлык мөнәсәбәтләренең ныклы булуына бер нәрсә дә, хәтта туганнарның бер-берсеннән ерак җирләрдә булуы да, ара ераклыгы да киртә булырга тиеш түгел. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, белегез, кардәшләрегезгә барыгыз, чөнки бергә яшәсәгез дә, өзелгән туганлыкта якынлык юк, еракта торсагыз да, йөрешкән туганлыкта ераклык юк. Мөселман хәтта үзенең мөселман булмаган кардәшләре белән дә мөнәсәбәтләрен сакларга тиеш. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, мин Габдулла ибн Гамрдан риваять кылына, мин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең яшерен түгел, бәлкем ачык иттереп әйткәнен ишеттем. Ул әйтте, Чынлыкта фәлән кешенең гаиләсе минем өчен якын түгел. Чөнки минем өчен Аллаһ Тәгалә һәм тугры мөэминнәр якын. Әмма мине алар белән кардәшлек мөнәсәбәтләре бәйли һәм мин алар белән кардәшлек мөнәсәбәтләрен тиешле дәрәҗәдә тотачакмын. Һәм инде кан кардәшләр белән мөнәсәбәтләрне саклау, әмма тиеш, әмма белә торып, атаң булмаган кешене атаң дип әйтү, бүген андый хәлләр дә бар, төрле документларда аның исемен күрсәтеп йөрү рөхсәт ителми. Бүген аерылалар да, хатын-кыз баласы белән икенче кешегә кияүгә чыга һәм баласына шул ирнең ниен язып куя, атасының исемен язып куя. Һәм инде ул бала үскәч тә белә, әмма инде шул нигә тәрбияләүченең атасына ихтирам йөзеннән ул исемен арттырмый. Әмма Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, чынлыкта Бу кешенең үз әтисе түгел икәнлеген белә торып, үзен аның улы дип күрсәткән кеше өчен җәннәт хәрам булыр, ди. Һәм инде шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, кем, әгәр кем генә булса да, чынлыкта моның алай түгел икәнен белә торып, үзен үз әтисе булмаган кешенең улы дип игълан итсә, ул кяфер була. Ә үзен чынлыкта нәселе белән бәйләнеше булмаган халыкныкы дип игълан иткән кешегә килгәндә исә, ул үзенең урынын утта хәзерләсен, ди. Менә бүген мин татар түгел дип йөрүчеләргә монысы бигрәк кагыладыр инде. Әгәр дә һәркем үз нәселен белеп, үз туган кардәшләрен аралашса, якын мөнәсәбәттә булса, һәр нәсел җәмгыятьтә үз урынын тапса, милләт өчен дә, дин өчен дә файда булыр иде. Депутатлар, төрле түрәләр, ил башлыклары сайлаганда да һәр кабилә үз сүзен әйтер иде, үз таләпләрен куяр иде һәм нәтиҗәсе дә ризасызлыкларга урын калдырмас иде. Һәр нәселнең, һәр ыругның, һәр кабиләнең, әйтеп киткәнемчә, үз аксакалы булыр иде. Ул үз халкына хәерчелеккә, бозыклыкка, түбәнчелеккә төшәргә ирек бирмәс иде. Бүген күпләр ыруг, кабилә дигән сүзне безне инде элек үскәндә шулай тәрбияләделәр, теге первообщинный строй дип инде теге борынгы ни дип инде шуңа күрә карыйлар. Әмма Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән икән, без ыруглар, кабиләләр булып яшәргә тиешбез. Һәм инде Аллаһ Субхана Тәгалә адәм баласын ир белән хатын итеп, бала таба торган иттереп, гаилә-гаилә булып, төрле ыруглар, кабиләләр, халыклар булып яши торган иттереп яраткан. Һәм инде теләсә безне фәрештәләр кебек бер җенестән һәм кыямәткәчә үлми торган итеп, яисә бер генә милләт итеп, яисә бер генә халык итеп, яисә бер генә телле итеп яраткан булыр иде. Әмма Ул Үзе теләгәнчә күп халыклар итеп, күп телле иттереп яраткан. Бу да Аллаһ Тәгаләнең бер нигъмәте һәм аны шулай кабул итәргә кирәк. Безнең бурыч, шушы нигъмәтне саклау. Без үзебезнең нәселебезне, аның шәҗәрәсен, үзебез яши торган төбәкнең тарихын белергә, туганлык җепләрен өзмәскә, өзелгәннәрен якларга, халкыбызның безгә мирас булып калган ислам динен, телен, гореф-гадәтләрен сакларга һәм яшь буынга тапшырырга тиешбез. Шушындый. Шәригать безгә йөкли моны. Бу безнең теге ни генә түгел, теге милли нидән чыккан гына түгел. Дин белергә тиешбез үзебезнең. Һәм шул мине белмәү аркасында менә әйткәнемчә инде без шушы хәлдә утырабыз да. Сорауларыгыз булса. Рәхмәт, хәзрәт. Рәхим итегез сораулар. Бик кызыклы, шушы методологик характерда. Кайсы китапта ул? Ә? Менә китап булачак ул шунда булачак. Булачак китапта. Яхшы. Ә, китапта. Алла разый. Менә нигә генә караганда да, Казахстанны гына караганда да Назарбаев утырды, аның урынына Токаев килде. Язалар. Назарбаев фәлән нәселдән иде, Токаев фәлән нәселдән. Чечняны карагыз. Рамзан Кадыйров фәлән нәселдән. Ну, все-таки Мирфатих Зәкиев дөрес әйткән бит инде. Әйткән. Юк. Нәрсә дип? Болгар түгел, Кусай диде бит. Кусай. Кусай үзе сөйли аны, Кусай. Кусян, Кусян диде, Кусян диде. Ярар. Сораулар, рәхмәт, хәзрәт. Файдалы сөйләшү булды.